Тормышның иң бүйік құралы. Сөзінің күшін публицист, язучы, журналист Владимир Короленко яхшы біле. Бүген біз сөз әһәмияты турында сөйләшербез. Бу білім дөньясы, исәнмесез, безнең тапшыруыбызда. Бала чактан ук полиглотлар, полилингваль білім бирүдә кайсы балалар бакчасы иң яхшысы дип таналган. Бүтін дөнья театр, гади мәктәп сәхнәсе актерлык сәнгате дөньясына ничек илтә? Кагаз дәрья, каләм көймә, яшь журналистлар кайдан илһам ала? Татарстанда иң яхшы билингваль балалар бакчасын белгиләделәр. Хәзер республикада күп телле белем бирү үсешенә зур игътибар бирелә. Зур полилингваль мәктәпләр ачылыр алдыннан мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында булачак укучылар әзерләнә. Бала күп телле лингва компонентлы мәктәпкә бармаса да телләрне белү һәр вакыт кирәк. Төрле яшьтә, төрле вазгыятьләрдә. Кеше яшьтән үк полилингваль белем бирү иң беренче чиратта булачак профессионалның көндәшлеккә сәләтен үстерү. Әлеге юнәлештә кайсы балалар бакчасы иң яхшысы итеп таналган җиңүчеләр белән хәбәрчебез Нияз Рахман очрашты. Казанның 82-нче балалар бакчасында иртә әнә шулай башлана. Кемнең нинди кәефтә булганы алмалардан күренә. Хәтта кәеф агачында министр Рафис Бурхановның да җимеше урын алды. Әлеге балалар бакчасы билингваль мәктәпкәчә белем бирү оешмалары рәтенә керә. Икенче төрле итеп әйткәндә, биредә тәрбия эшләре, түгәрәкләр, укыту ике телдә башкарыла. Балалар монда татар һәм рус телләрендә аралаша. Сез татар телендә сөйләшәсезме? Нинди эшләр башкарасыз монда? Җырлыйбыз. Шигырь. Шигырьләр сөйлисезме? Татар телендә сөйләшәсезме соң? Сөйләшәбез. Тагын нинди телләрдә сөйләшәсез? Русча. Нишлисез? Тагын исезме? Китаплар укырга өйрәнәсезме? Нәрсәләр белән эшлисез монда? Уеннар уйныйсызмы? Уйнайбыз. Мы разговариваем на двух языках. Без ике телдә сөйләшәбез, татар телендә һәм рус телендә. Әлеге бакча нибары 2014 елда ачыла һәм ул беренче көннән сабыйларны ике телдә тәрбияләүне максат итеп куя. Бүген монда 300 сабый һәм 25 тәрбияче эшли. Барлык түгәрәкләр ике телдә һәм бу әти-әниләрнең үзләренең сөйләүләре диләр бакчада. Безнең балалар бакчасының төп юнәлеше булып экологик тәрбия, робототехник тора. Алар барысы да шушы әни теленә өйрәтү белән бәйләнгән, татар теленә өйрәтү белән бәйләнгән. Безнең әлбәттә бу юнәлешебезне әти-әниләрдә кулай күрәләр. Аларның без көн сайын ярдәмләрен тыеп эшлибез. Шунлык белән безгә бу бурычны тормышка ашыру җиңелрәк тә. Бүген мондагы тәҗрибә белән Татарстанның башка районнарыннан килгән мөдирләр, тәрбиячеләр таныша. Республикада билингваль исемгә һәр мондый белем бирү учреждениесе дәгъва кыла ала. Бу бары тик аларның ике телдә эшләргә теләк белдерүләренә бәйле. Татарстандагы 2000 балалар бакчасының берсен дә мәҗбүр итмибез диләр министрлыкта. Шулай да кызыктырырлык чаралар бар. Шуларның берсе мәсәлән иң яхшы билингваль балалар бакчасы гранты. Конкурста быел 55 мәктәпкәчә белем бирү оешмасы катнашты. Аларның 28-е 500 мең күләмендә грант тотты. Җиңүчеләрнең Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов үзе котлады. Грант алучылар республиканың төрле район һәм шәһәрләреннән. Казаннан 8 бакча булса, калганнары Чаллы, Бөгелмә, Арча, Чиста, Лениногорск, Саба, Мамадыш, Бөектау, Мөслим, Питрәч, Түбәнкама һәм башка районнардан. Соңгы еллар белән чагыштырганда безнең бакчага әти-әниләр килә, балалары татарча сөйләшсен. Чөнки өйдә балалар белән татарча сөйләшмиләр, бакчада инде алар тулысынча татарча гына сөйләшергә өйрәнәләр. Речевое развитие у нас идет. Татар һәм рус теленнән кала безнең балалар өстәмә рәвештә әле инглиз телендә өйрәнә. Инде телләр өйрәнүне без төрле интерактив һәм цифрлы җайланмалар кулланып тормышка ашырабыз. Бүген бит гаджетлар заманы, аны дөрес файдаланган очракта ул бик зур ярдәм итәргә мөмкин. Татар һәм рус телләрендә тәрбия алу гына түгел, алар кечкенәдән җырлый, бии һәм шигырьләр сөйләргә дә өйрәнә.
Әлбәттә, балаларны бер ничек тә мәҗбүр итәргә ярамый ди министр. Алар бит телгә ачкычны үзләре табарга тиеш. Мисал өчен Күкмара районын китерәләр. Анда хәтта балалар 5 телдә сөйләшә икән. Күп милләтле районда бу гадәти күренеш. Ләкин ничек кенә булмасын, билингваль юнәлеш ул киләчәктә тормышка ашырылырга тиешле проектларның асылы булып тора. Ике телдә өйрәтү, ике телдә укыту, ул һәрбер кешенең хезмәтен ике тапкыр күбәйтмәсә дә, зурайтмаса да, барыбер ул бер генә тел буенча укыту түгел, чөнки аның өчен күп кенә менә авторлык әсбапларны күрдек бүген. Аның өчен укытучы бик күп эшләргә тиеш, аның өчен бөтен коллектив эшләргә тиеш, берсенә берсе ярдәм итеп, чөнки мин үзем өчен генә ясап, мин үземнең группага гына бирә торган булырга тиеш түгел. Без монда гына туктап тормыйбыз, чөнки сез инде үзегез беләсез дә инде укучыларга, караучыларга үзегез дә сөйләгәнегездә һәм күрсәткәнегездә бар. Менә бу полингваль мәктәпләрнең алар менә киләсе уку елында 2 мәктәпне ачабыз инде, берсе Казанда, берсе Алабугада. Аларның ул полингваль мәктәпләрнең нигезе полингваль бакча, балалар бакчасы булачак. Балалар бакчаларына ихтыяҗ һәр вакытта бар. Чиратларны яңа ачылачаклары хисабына киметергә ниятлиләр. Быелгы да илкүләм проект буенча 6000 урынга 30 балалар бакчасы тапшырылачак. Төп сайлау әлбәттә әти-әниләр алдында. Алар үзләренең сабыйлары нинди телдә сөйләшүен ишетергә теләвеннән чыгып. Мәгариф тармагындагы иң яхшы яшь артистлар билгеле булды. Республика күләм сәйяр фестиваленең җиңүчеләрен бүләкләделәр. Балалар бакчалары һәм мәктәпләрнең театр төркемнәре 2 ай дәвамында үзара көч сынашты. Призлы урыннар һәм гран-прияләрен Казанның 179-нчы гимназиясендә игълан иттеләр. Жюри рәисе белдергәнчә, фестивальдә җиңелүчләр юк, һәр коллектив хезмәте зур мактауга лаек. Сәхнәдә чыгыш ясаган һәр бала туган телебезне саклау һәм үстерүгә зур өлеш кертә. Фестивальнең исеме дә милли тарихи мәгънәгә ия. Сәйяр Татарның беренче профессиональ театр труппасы. Фестивальнең яшь талант ияләре белән Гөлназ Мирхәлилова танышып кайтты. ЭПП рэперлар ритмына да баса башлады. Татар халык җырын замана яшьләре заманча яңгырата. Классика яшь актерлар репертуарына да кергән. Иң әле премьера белән туташ. Сәхнәдә Гөлҗамал, беренче татар актрисасы Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская тормышы һәм милли театрның беренче адымнары турындагы спектакльдән үзек. Төп рольне 10нчы сыйныф укучысы башкара. Бер гасыр элек яшәгән татар хатын-кызы образын ачып бирү өчен аңа үз холкының көчле якларын үстерергә туры килгән. Чөнки ул бик көчле хатын иде. Без бик ошаганбыздыр дип уйлыйм. Чөнки минем рухым көчле, мин дип уйлыйм шулай. Мин Керамов ролен уйнадым. Керамов ул Сәйярның атасы. Мин бу спектакльдә Сабинский ролен уйныйм. Сабинский ул бераз кыланчык, ләкин җитди кеше. Кәеф күтәрә ала кешенең. Мин уйлыйм, то что Сабинский һәм мин это бер кеше. Мин тоже яратам кешенең кайфын күтәрергә. Бу яшьләр Казанның 16нчы татар-инглиз гимназиясе укучылары. Аның каршында эшләп килүче Нур театр төркеменә йөриләр. Гөлҗамал спектаклен сәхнәләштерү өчен аларның үсеп җитүен җитәкчеләре 9 ел көткән. Мин аларны көттем. Алар 9нчы ел миңа йөриләр инде хәзер. Чөнки Гөлҗамал образын башкарга теләсә кемгә коридордан алып кына биреп булмый. Республикада 2016 елдан бирле үткәрелүче фестивальнең исеме тарихи мәгънәгә ия. Сәйяр Татарның беренче профессиональ театр труппасы шул исемне йөрткән. Балалар яшьләр сәхнәдә уйнамадылар. Алар сәхнәдә яшәделәр. Ихлас, чын күңелдән бирелеп, менә чын йөрәкләре белән. Безнең өчен йөрәкләр шуңа кадәрле. Иң гаҗәпләндергәне классик әсәрләрне генә түгел, әлеге сәхнәгә куюда актив үзләре язып, үзләре иҗат иткән менә шушы әсәрләрне күргә, аның да матур уңышына карап сөенергә туры килде.
Фестивальдә катнашырга 141 коллектив теләк белдергән. Финалга шуларның 45-е чыга. Сәхнәгә менгән баланың инде күңеле нечкәрә, хисләр киңәя, һәм инде телгә булган кызыксыну, мәхәббәт бермә-бер арта. Театр педагогикасы дигән әйтем дә бар. Театрны без беренче чиратта телебезне үстерү, байыту, киңәйтү максатыннан ул безнең бик күп мәктәпләрдә бар. Бик күп театраль коллективларыбыз эшләп килә. Призлы урыннарны дистәләгән балалар бакчасы һәм мәктәп алды. Гран-прига исә 2 коллектив лайык. Күкмараның Кыңгырау балалар бакчасы һәм Казанның 16-нчы татар-инглиз гимназиясе. Беренче 2 елны беренче урыннар алдык, узган ел 2нче урын, быел исә инде Ходай кушып гран-прига менеп җиттек. Жюри әгъзалары әйткәнчә, бу фестивальдә җиңелүчеләр юк. Сәхнәгә чыккан һәр бала зур җиңүче. Ул татар мәдәниятен баетуда һәм туган телне үстерүдә үз өлешен кертә. Студентлар арасында иң талантлы журналист һәм шагыйрьләр Казан технология һәм дизайн коллегиятендә 4нче тапкыр көмеш каләм иҗат бәйгесе узды. Конкурс телне саклау буенча Татарстан дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Ул татар халкының телен, мәдәниятен үстерүгә һәм алар белән кызыксынуны арттыруга юнәлдерелгән. Һөнәри белем бирү оешмалары студентлары журналистика белән ничек бәйле? Камила Насибуллина репортажында. Әйткән сүз очар җилгә, кул белән язган калыр илгә диләр. Әлеге студентлар шигырьләрен, хикәяләрен үзләре өчен генә сакламыйлар, халык белән уртаклашалар. Каләм осталыгында иҗади бәйгедә көч сынашалар. Татар моңы бәйге алдыннан катнашучыларга илһам исти. Журналистика буенча республика күләм конкурс Казан технология һәм дизайн коллегиятендә узды. Көмеш каләм иҗат бәйгесендә республикабызның 29 һөнәри белем бирү оешмалары студентлары катнашты. Без сезнең белән бүген 4нче республика күләмендә үткәрелгән иҗади журналистлар конкурсы көмеш каләмне башлап җибәрәбез. Конкурс 2 номинация буенча үткәрелә. Иң яхшы очерк һәм поэзия. Һәрбер конкурсант чыгышын үзе турында кыскача мәгълүмат сөйләүдән башлый, презентация тәкъдим итә. Жюри бу критерийларны аерым бәяли. Республика һәм Россия күләм дәрәҗәсендәге чараларны яктыртып бара. Опережая события дип аталган я журналистлар мәктәбендә 3 ай укып, хәбәрче таныклыгына ия булдым. Очерк номинациясында катнашучыларга 3 тема арасында берне сайлап алып, 45 минут эчендә эссе тапшырырга кирәк. Темаларны алдан игълан итмиләр, хәтта жюри әгъзалары да белми. Зилә Шарипова журналистика белән Арчаның Нур телерадио студиясында йөри башлагач кызыксынып китә. Бу конкурста беренче тапкыр катнашам. Журналистика белән мин 6нчы класста мавыга башладым. Казан төзелеш коллегиятен битергәннән соң минем планнарымда Казан федераль университетка кирергә һәм журналист булып чыгарга. Конкурсантларның эшләрен атаклы язучылар, шагыйрьләр, журнал мөхәррирләре, Татарстан Республикасының журналистика өлкәсендә атказанган эшлеклеләре бәяләде. Беренчедән тел мәсьәләсен әйтер идем. Менә студентларыбызның матур татарча телләре, йигрек телләре, саф татарча сөйлиләр. Һәм менә әсәрләрнең эшләнеше ягыннан карасаң да, камил әдәби тел, матур тизек җөмләләр, һәм теге урысчадан татарчага кайтара торган күңел кайтаргыч сүзләр юк. Менә шул яктан әлбәттә сөенәбез инде, һәм бу конкурсның дәвамлы булуын, озын гомерле булуын теләйбез. Конкурсны оештыручы коллегиятның татар теле укытучысы Гөлфизә Мулланурова әйтүенчә, көмеш каләм ярдәмендә укучылар үзләрендә иҗат ярдәмендә яңа шикләр ачалар. Бу тормышта төрле вакытлар була кешеләрнең. Мәсәлән, модельер дизайнерга укыса да аның теле бик оста, йөгерек телле, сөйләргә ярата, сүз куәсе бар. Димәк, бу бала безнеке, мәсәлән, шу юнәлештә журналистика буенча эшли ала. Хәзерге заманда бер генә түгел, 2-3 һөнәр иясе булу бик кирәкле нәрсә. Конкурста җиңүчеләрне дипломнар һәм шулай ук акчалата премиялар белән бүләкләделәр. Ә иң яхшы эшләрне жюри әгъзалары журнал, газетларга бастырырга алдылар. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбыз турында онытмагыз, сездән комментарийлар, язмалар һәм киләсе чыгарышларга темалар көтеп калабыз. Сүз ул гамәл дип язган иде Лев Николаевич Толстой. Инандыру сәнгате сезгә гел юлдаш булсын. Киләсе очрашуларга кадәр.